Буа районының Ташкичү авылында беркем дә эшсезлектән аптырамый. Авыл халкы барысы да диярлек абзар тутырып мал тота, кош-корт асрый. Башка төр эшләр белән дә шөгыльләнә. Киләсе язмабыз нәкъ шундый үзмәшгульләр турында. Эльмира Шәрәфетдинова Ульяновск шәһәрендә ашчыга укыган, шунда эшләгән. Аннары авыл егетенә кияүгә чыгып, шунда яшәргә кайткан. Берничә ел элек үзмәшгуль булып теркәлгән. Камыр азыклары пешерүгә керешкән. Бер плитәдән башлап, аннары аерым янкорма ясап, хәзер инде өч плитәдә азык әзерли. Аның бәлешләре, бармаклары, чәкчәкләре, тортлары даны хәзер инде еракларга таралган. Бигрәк тә бәйрәм вакытларында заказлар күп була. Татар ярендә кяталар, Казаннан да заказ бирәләр, Мәскәүләр дә, төрле яктан. Кайчакта пешерә-пешерә бер капчык он бер көнгә дә җитми. Бәйрәм вакытларында хуҗабикә егерме-утыз данә бәлеш ясап пешерә. Вакытына өлгертер өчен кайчак төнлә дә эшләргә туры килә. Әмма Эльмираны һәм аның гаиләсен авырлыклар куркытмый. Ашчы бүген җитештерүне тагын да киңәйтү уе белән яши. Бераз гына зурайтып, юл янындарак булса да ярый, җир сорап та йөргән идем инде, мин булмады. Ни, шулай ачып, зуррак пекарня ачып җибәргели инде дә бит, но белмим, ничек булыр. Планнарны белмим. Пекарня Алыннан нәрсә? Ипи дә пешерергә. Да, ипи пешерергә, ипи пешерергә. Марат Җәләлетдинов һәм аның Үзбәкстанның Фирганә шәһәрендә туып үскән тормыш иптәше Гөлия казлар үстерәләр. Меңләп баш, үстергән кошларның күп өлешен сатып җибәрәләр, йөзләп баш әби-бабайлар ысулы белән каклыйлар. Моның өчен өч, өч кило ярымлы түшкәләрне сайлап алалар. Әлеге деликатеска сорау Сабантуйлар җиткәч аеруча арта. Тозлап куябыз без аларны, тозлыйбыз һәм алар январь, февраль ике ай буе беренче елыткан вакытка хәтле, яз башына хәтле инде алар безнең эленеп торалар, чормада түгел, ә менә аерым сарайда, анда терлек сараенда түгел инде, аерым казларга дип ясалган сарай бу, каклый торган сарай. Шунда алар ике ай буе эленеп торалар, алар анда тозланалар. Тоз сеңдерәләр, тозланалар әйбәтләп кенә. Шуннан соң инде яз башында без аларны алабыз, әйбәтләп тагын бер тозлыйбыз һәм кәгазьгә төрәбез, пергамент кәгазенә төрәбез, бәләп, инде аннары соң чормага элеп куябыз без аларны. Һөнәре буенча программалаучы Гөлия каз каклау алымын күптән үзләштергән. Шәһәр кызы авыл тормышына да ияләшеп беткән, монда кайтканына да үкенми. Авылда яшәргә яхшы, бөтен мөмкинлекләр бар. Теләк кенә булсын. Мени авыр дип әйтмим. Хәзер машина бар, бер теләсәң кая бара аласың, бөтен эшкә доступно. Симбай авылы җирлеге башлыгы Ранил Вәлиев сүзләренә караганда, әлеге авылда үз эшен ачу, шәхси хуҗалык тоту ул норма. Биредә һәр ишегалдында терлек, ә казларның иң азы дигәне дә туксанышар баш тоталар. Шулай ук безнең авылда калган гаиләләргә инде төрле программалар да каралган. Бу безнең, русча әйткәндә, сельская ипотека дигән программа эшләп килә. Шул рәвешле ташкичүлеләр авылда да бай һәм җитеш, барлык уңайлылыклар белән яшәп булганын раслыйлар. Иренмәскә генә кирәк, диләр алар. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров. Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан.